Başlayalım inşallah. Şimdi Allah Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayette: "Eksiru min zikri hadimil lezzati." İşrak diye, iskaçırığız diye lezzetlerini kesişi turunda deyip. Ona sonra nasıl lezzetlerini kesişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayette ölüm dileyinde. Ölümne işrak iskaçırığız diye. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rasağına şöyle deyip ayttıyken, значит, ol zira tugul. Zira tugul. Ne için işrak iskaçırığa koşa? Ул безнең тормышыбызны төзәтә. Yani oyната. Biz hazır bu tормышта яшәйбез, bu dünyada яшәйбез, dünyanın исереклеге бар. Yani dünya куабыз, onun исереклеге бар. Ona ölüm ул хакыйкать. Ölüm ул бөтен кешегә килә. Именно әгәр дә кеше шуның турында часто уйласа, ölümгә әзерләнәчәк ул. Күбрәк изгелек кылачак иншалла. И әзрәк гынахларны кылачак. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Куллу нәфсин заиқатул маут." Али Гимран сурәсе 185-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәр бер җан иясе дие үлем ачысын тотаячак диде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. И монда бер хәзрәт вагызында сөйли, ягъни галимнар әйтәләр ди, шушы аятның тәфсирен Allah Teala şuşa ayette әйтмәде ди, кеше үләчәк дип. Әйтте ди, үлемнең ашасын тотаячак дип әйтте ди. Менә ашауны, ризыкны тотып карыйбыз бит. Кеше дә нәкъ шулай үлемне дә тотып карачак. Но ул үлми, ул икенче дөньяга күчә. Аны икенче дөньяда яшәячәк иншалла. Әгәр дә кешегә карасак, кешенең җаны төрле стадиялар үтә. Хәзер безнең стадия дөнья стадиясы. Дөнья хәтле кайда булды безнең стадиясы? Менә бу дөнья хәтле кая яшәдек? Белмисезме? Ана карында яшәдек. Ана карында күпме кеше яши? Ничә ай? 4 ай диде. 4 ай түгел, 5 ай килеп чыгат ди примерно. Ни өчен шулай? Җан кергәннән соң. Мухаммад Пәйгамбәр алейхи салату вассалам әйтте, кеше ди ана карнында стадиялар үтә инде. Беренче 40 көн диде, Коръәндә даже килә ул аят. Коръәндә аят килә, беренче 40 көн ди кеше бер тамчы булып ана карнында ята ди. Аннары Аллаһ та шушы тамчыдан оешкан кан ясый ди. Коръәндә аят бар шундый. Аннары оешкан каннан ди ит кисәге ди. Менә бу 3 стадия үткәч, 120 көн үткәч, 120 көн үткәч ул ничә ай була? 4 ай була. 4 ай була. Мухаммад Пәйгамбәр алейхи салату вассалам әйтте, Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә җан белән. Җан өрә. И аннары уже кеше терелә. Алейхиссалам. Нақрас, бу бик зур мугҗиза. Ана карнында кеше юк иде, бөтенләй бит инде. Ирас ана карнында кеше силкенә башлый, ана карнында. То есть бер җан ичендә 2 җан килеп чыга, шулай бит. Бер кешедә 2 җан яши. Берсе үзенең җаны, икенчесе шушы баланың җаны инде. Именно Аллаһ Тәгалә куйды, ана карнында кеше барлыкка килә шулай. То есть ана карны ул является завод. Безнең телдә әйтмешин ул завод, ул фабрика. Кеше ясый торган. Әгәр дә без уйласак, кеше үзеннән үзе анда ясала. Әгәр дә мин сезгә әйтәм икән, шушы телефон үзеннән үзе ясалды. Ничә инде үзеннән үзе ясала ул? Шундый сложная система, шулаймы? Стел үзеннән үзе ясалды, мәсәлән, шанмыйбыз бит инде. Кеше бит инде намного теге катлауларак аның теге тәне. Шулай бит инде катлауларак бит шушы нәрсә караганда. Ничек инде без кеше уйли үзеннән үзе случайно гына кеше баракка килгән дип, ана карнында. То есть аның баракка китерүче юк дип уйлый инде. Не может быть такого. Если Аллаһ Тәгалә күренми, это не означает, что Аллаһ юк. Аллаһ Тәгалә ана карнында шундый рәвештә баракка китерә кешене инде.
Мин сезгә сөйләгәнем бар, тагын бер сөйләп алам. Аны ишеттегез инде шул. Бер араб семьясында 7 бала була. И хатыны 8нче балага уза. Моның инде кичкенә кызы була, 4 яшьлек, самый кичкенәсе. Иң зурысына 12 яшь була инде малай. И он балага узгач, бөтен балалар уйлый башлады, ничек ана карыннан бу бала чыгар микән дип инде. 4 яшьлек бала әйтте, чыгун-то понятно, ул ничек чыга, а ничек анда кирде ул, мне непонятно дип әйтә ди. Аллаһ Тәгалә күп аятларда куша безгә уйларга, фикерләргә, шушы аятлар буенча инде. Кеше бу турында уйламый, фикерләми, ничек кеше ана карынына барырга килә, кем аны ясый? Аллаһ аны ясый. Аллаһ күренми, но аны Аллаһ та барырга китерә ана карынына инде. Күзләре, кулаклары, аяклары, җан бирә Аллаһ Тәгалә. Бөтен эштәге булган агзаларны Аллаһ Тәгалә бирә, бу бит Аллаһ бирде аны. Менә стадиялар буенча инде. Кеше төрле стадиялар үтә. Хәзер дөнья стадиясе мархатлы булды ана карнында. Ана карнына хәтле кайда булды? Сез аны белмисез. Без дә белмибез, но беләбез, только Коръәннән генә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва алейкум рахмат. Ана карнында хәтле җан булды. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Адәмне баракка китергәч, иң беренче кеше Адәм бит индеме? Шушы Адәмнән Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә бөтен җаннарны чыгардым ди. То есть җаннарны безне Аллаһ Тәгалә күптән баракка китергән инде ул. Адәмне баракка китергәч. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә килә ул безгә, безнең җаннарга сорау безгә бирде. Мин сезнең Раббыгыз түгелмени дип безгә сорау бирде. Без әлбәттә син безнең Раббыбыз дип әйттек. Коръәндә аят бар шундый. Ни ди аят истә түгел мин инде. Но аят бар шундый Коръәндә. Ни өчен сон без алайса аны истә түгел, белмибез аны. Потому что Аллаһ та бездән памяттан аны алды. Зихеннән алды, без аны хәтерләмибез. Любой кешенә сора, аны хәтерләми ул аны. Берсе дә. Потому что Аллаһ та аны хәтердән аны алды бездән аны. Үзенең хикмәте белән. Ни өчен, ни хикмәте бар моның? Ни өчен без аны истә тотмыйбыз моны? Әгәр дә бөтен кеше аны истә тотса, бөтен кеше Аллаһка табыныр иде. Но Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга җибәрде имтихан өчен. Аны истә тоткан булса, без бу дөньяда имтиханда булмас идек, экзаменда булмас идек. Кой бу кеше теге сорау бирә, нишап Аллаһ Тәгалә сугышны булдырта ди, нишап туктатмый ди монда инде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сугышны туктатса, без бу дөньяда сынауда булмас идек. Бу сынау дөньясы булмас иде. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, начарлыклар, гынахлар бар, начарлыклар баракка килә дөньяда. Коръәндә аят бар. Кешенең куллары сәбәпле ди. Аллаһ Тәгалә безгә бирде свобода выбора, иреклек бирде. И шул сәбәпле кеше бер-берсен теге үтерәләр инде. Сугышлар башлана менә шулай инде. Иреклек бирде. Аллаһ Тәгалә шушы иреклек эченә кысылмый. Кысылса ул вакытта дөньяның кануны бузыла. Ул вакытта бу дөнья булмый. Ул вакытта бу нәрсә була? Ул җимах була инде. Шуның өчен без бу дөньяда сынау дөньясында яшәйбез. Аллаһ та безнең аны зихеннән алды. Менә мәсәлән, экзаменга кеше килә икән бит инде имтиханга. Имтиханга килеп ул нәрсә моннан ала да язып бирә. Яны 5 куялар. Ул имтихан буламы? Ул имтихан булмый бит. Имтихан нәрсә соң ул? Ул безнең тикшерәләр гыйлемне. На память инде. И шушы на память син аны язарга тиеш. Ул имтихан була ул вакытында инде. И шулай без бу дөньяга Аллаһ Тәгалә җибәрде, без бу дөньяда имтиханда, экзаменда инде. И аның өчен без кыямәт көндә җавап бирәчәкбез, отчет итәчәкбез бу дөньяда инде. Нәрсә яшәдек, ничек яшәдек инде. Менә стадиялар безне ана карнында хәтле булган, каядыр без яшәдек җаннар инде. Җаннары ана карында вакыты килеп җиткәч, Аллаһ Тәгалә фәрештәне ала да шушы җан белән җибәрә. Янда җаны өрә. Кеше постепенно баракка килә. Җаннары без бу дөньяга чыгабыз, дөньяда яшәйбез, дөнья сынау дөньясында. Андары
башана бу 3-нче стадия җанның. Андары нинди стадия бар? Беләсезме? Әйе, ул барзах стадиясы дип атала, барзах кабер дөньясы. Барзах дөньясы ул арапча дип атала, барзах дөньясы ул ике дөнья арасы. То есть кыямәт көне һәм бу дөнья. Ягъни ул кабердә яши. Кабердә нинди рәвештә яши? Бу вакытта Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе килә. Кайчан ди кеше ике дөнья арасында булганда ди. Курыкмыйсызмы бу турыда сөйләсәм мин? Алхамдулилlah. Ике дөнья арасында булганда монда инде куркыныч әйбер юк. Ике дөнья арасында булганда җан, то есть уже бу дөньяда да түгел, теге дөньяда әле чыгып бетмәде. Ул вакытта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ул фәрештәләрне күрә башлый ди. Смотря нинди җан, әгәр дә ул изелек кылды, Аллаһка шанды, намазлар укыды, уразалар тотты, Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне җибәрә иҗмахтан. Иҗмах фәрештәләр килә. Әгәр дә ул гынахлы җан булды, әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләгә күфрлек кылды, кафир булды мәсәлән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә җибәрә тамуктан фәрештәләрне. Менә бу дөньяда син нәрсә заслужить итәсең, шуны бирә Аллаһ Тәгалә инде. И монда Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, җаннарны күрә башлый. Иң соңгысы ди, үлем фәрештә килә, который җанны безнең тәннән ала. И шушы үлем фәрештәне кеше күрә. Ерактан күрә. И ул җанны теге аяктан алып, моннан и моннан тамактан алып чыга ди. Җанны алып китә. И шушы җан ди, аның күрүе шуның белән бергә китә ди. Безнең җаныбыз хәзер менә шушы күзләр аркылы күрә. Шушы колаклар аркылы ишетә. Аяклар йөри, куллар тота. И безнең тәндәге булган әмир, хуҗа, ул безнең җан. Җан куша икән монда карарга, монда карыйбыз. Тотарга куша икән моны тотабыз. Җан безгә әмер бирә. Ул калиб дип атала инде. Җан әмер бирә аякларны селкетергә, biz аны дальше китәбез инде. Шулаймы? Аллаһ та безнең җанны куйды, җан ул әмир, ул хуҗа безнең инде тәнебезгә. Үлем фәрештә килеп, җанны ала, и җан җиңелгенә чыга ди. Әгәр дә ул намаз укытган җан булса, изге җан булса. Менә саут сабадан су ничек җиңелгенә чыга ди. Менә җан да шулай җиңелгенә чыга ди. И монда фәрештәләр көтеп тора шушы җанны инде. Иҗмахтан килгән. Алар кәфен алып килә иҗмахтан инде. И шушы кәфеннән тәмле исләр килә дип килә. И шушы җанны шушы кәфенгә төрәләр. И үскә күккә алып менеп китәләр. Беренче күккә шакыйлар. Беренче күкнең аның бар сакчылары. Сорыйлар, кем булды дип. Анда әйтәләр, менә шундый фәлән җанның җан дип, яхшы җан дип әйтәләр инде. Ишек ачыла, алып кирип китәләр шушы беренче күккә. Андары менеп китәләр икенче күккә. Аның да бар сакчылары, анда да бар ишек. Анда да менеп китәләр. И җенче күккә хәтле менеп китәләр. Җенче күкнең соңгы хәтле җиткәч, самый предела хәтле. Анда ул җан ишетә Аллаһның тавышы. Аллаһны күрә дип килми, но Аллаһның тавышын ишетә. Аллаһ Тәгалә әйтә фәрештәләргә. Язып куегыз шушы җанны ди Гиллиин китабына. Гиллиин китабы инде ул изгеләр китабы. Аны язып куялар. И Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә әмер итә. Шушы җанны барыгыз ди кире җиргә кертегез ди. Чөнки мин аны җирдән бар кылдым ди. Ул җиргә керәчәк ди. Һәм җирдән чыгачак ди кыямәт көндә ди. Бу Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай дип әйтте. И шушы җанны кире алып төшәләр. Тәне яна куялар рәттән. Инде теге баш очына дип килә хадистә. Но иченә керми инде ул. Шу җан иченә керми. Андары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мәйтне юганда җан шунда ди. Җан мөрәҗәгать итә ди мәйтне юучыларга. Шомалап югыз мине ди, бу бит минем тәнем дип әйтә ди. Шуның өчен ул тән ул бик хөрмәтле әйбер.
Бик хөрмәтле, аңар бик нужно относиться очень серьезно, ответственно инде. Шуның өчен безнең динебездә ярарга ярамый тәнне. Потому что тән ул бик хөрмәтле нәрсә. Даже ул кафир булса да, ул бары хөрмәтле булырга тиеш. Ул бары аны хөрмәтләргә тиеш, ул тәнне, потому что аны Аллаһ барака китерде шушы тәнне инде. Аны төрәләр кафенгә инде. Кафенгә төргәч, куялар носилкага, без җаназаны укыйбыз. Җан рәттән шунда. И анда носилкада алып барганда, Пәйгамбәр Мөхәммәд алейһиссалам әйтте, изге җан әйтә, тизрәк мине алып барыгыз ди. Шуның өчен мәйтне чем тизрәк күмәсен, тем мәйткә яхшырак икән. Анда бер көн көтү, 2 көн көтү дөрес түгел. Чем тизрәк күмәсен, тем яхшырак. Шуның өчен аны тизрәк алып барырга кирәк. Мәйтне носилкага куйдык, тизрәк алып бара кирәк аны күмәргә. Гөнаһлы җан әйтә икән. Ул акыра, кычкыра, куя мине алып барасыз, алып бармагыз дип әйтә. Әмма аны беркем дә ишетми инде. Изге җан шайтып бара. Кабергә кертәләр. Кабергә күмәләр. Соңгы кеше чыгып китә кабырстаннан инде. Ул тәпи тавышларын ишетә дип килә хадистә. Яннары аның кабергә килә 2 фәрештә. Прямо керәләр. Шушы кешене утырталар. Нинди рәвештә утырталар, безгә инде яшерелгән. Без аны ул икенче төрле инде анда. Безгә карасак, biz аны карасак, ул яткан килеш. Аны утырталар дип килә. Утырталар. 2 фәрештә сорау бирә. Бу Мункар белән Накир фәрештә. Раббың кем? Динең нинди? Пәйгамбәрең кем? Менә монда безнең башында беренче стадия яшәүнең инде имтихан беренче. Изге җан булса, намаз укыган җан булса, ураза тоткан җан булса, ул әйтә: "Минем Раббым Аллаһ". Динең нинди дип сорыйлар? Динем ислам. Пәйгамбәр кем дип сорыйлар? Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вассалам дип әйтә, җавап бирә инде. Моны ятлап кына җитми. Моны җавап нәмәгә генә тыгып кына булмый. Кеше гомер буе кафирлектә яшәсә, Аллаһ тәне белмәсә, эше бирсә, ул анда җавап бирә алмый. Белмим дип әйтә. Җавап бирә именно кем бу дөньяда шушы имтиханга әзерләнде. Имтиханга әзерләнү була ул ничек? Аллаһка табыну. Да Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезне дә бар кылдым ди, миңа табынсанар ишегенә ди". Җиннәрне һәм кешеләрне Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Җиннәрне һәм кешеләрне мин бар кылдым ди, миңа табынсанар ишегенә ди. Әгәр дә кеше шушы нәрсә үтәлмәсә, кабердә имтихан бирә алмый. Без яратылдык Аллаһка гыйбадат кылыр өчен. Безне Аллаһ шуның өчен яратты. Кеше Аллаһ Тәгаләне основнамасы Аллаһны белми. Ул дөньяны куа. Намаз укымый, ураза тотмый, ул дөньяны куа. Но кабергә кергәч бик каты үкенергә туры киләчәк, потому что Аллаһ кушканнарын үтәмәде. Үзенең нәфсе нәсәтләде, шуны эшләде, Аллаһ кушканнарын үтәмәде. Аллаһ аннан сораячак: намаз укыдыммы, ураза тоттыммы, хаҗын кылдыммы, зәкатын түләдемме дип инде. Аны сораячак. Именно бу изге җан 3 сорауга җавап бирә ала икән. Аллаһ Тәгалә күктән әйтер, хакны әйтте минем кулым дип әйтер. Аңар оҗмактан ятакны әзерләгез дип әйтер. Оҗмактан аны ишек ачылыр кабергә. Менә тәрәзәне ачкач керә бит әле теге рәхәт һаваймы? Моңарда оҗмактан һава керер. Моның инде теге кабер киң бик каты киңәер дип килә. Күпме күз күрер, аны инде шуңа хәле каты киңәер. Яны бер кеше килер. Бик матур кыяфәттә. Бу кеше әйтер: "Син кем ди? Син бик синнән бик яхшылык килә" дип әйтә инде. Теге кеше әйтер: "Мин синең гаммәләрең" дип әйтер. Аллаһ та гаммәләрне кеше формасында китер аңар. Шатлан дип әйтер. Аллаһ та анда ни дип сүзләр әйтә, истә түгел инде аны. Яндары ул менә бу үлгән җан әйтер: "Я Раббым, Алла, мине тизрәк кыямәт көне ит" дип. Мине үземнең гаилә белән кушыласы килә дип әйтер. Без гаилә белән кушылабыз кыямәт көндә инде. Үлгәннән соң Аллаһ та безне терелтә иншалла. Гөнаһлы җан үлем фәрештә килгәч, җаны алганда ул кача. Шагасы килми. Но аны үлем фәрештәсе тартып ала дип килә.
Менә сарык җанына кармак ничек буталган кебек тартып аласың бит әле. Шулай итеп, үлем фәрештәне тартып ала дип килә инде. Аны чагасы килми. Аннары тамуктан килә фәрештәләр, алып киләләр аның кәфен, сосы исләр белән инде анда төрәләр аны. Өскә алып менәләр, өскә күк кертмиләр анда дип килә инде. Күккә кертмиләр, чөнки анда изге җанлыларына керә. Шушы өстән аны ташлыйлар аска инде. Ул аны метелеп чүп китә инде. Менә самолетта очканда бит инде ничә километр, анда ничә миллион километр бит инде килеп чыга. Андары шушы җанны носилкада алып барганда ул акыра кычкыра дип килә инде. Кая мине алып барасы? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр дә шушы тавышын ишетсәгез дә, сез аны югалтырсыз ди. Аны каты кычкырганда. Сез аны күммәссез ди, ташлап китәрсез шушы мәйтне ди. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаху әйтә, әйтте, мин Аллаһтан сорамакчыйм ди, кешегә шушы тавышны ишетү. Но курыктым ди, сез аны күммәссез ди мине. Но бу тавышны кеше ишетми, җиннәр ишетми, аны ишетә фәрештәләр, аны ишетә хайваннар. Хайваннар ишетә шушы тавышны инде. Кай вакытны сыер, анда теге акырып җибәргән может инде теге бер вакыт бер күмгәннән инде бер кешене сыер акыра, һаман да акыра менә туктамый инде. Кеше уйлый инде, сыер аны менә сау булаша дип, гыйлем булмагач инде. Андары кабергә кергәч, ике фәрештә ишрап бирә, Раббым, белмим дип әйтә, белмим дип әйтә. Пәйгамбәр кем белмим дип әйтә инде. Аллаһ Тәгалә әйтер, ул истәтү ни сүзләр әйтер анда. Аллаһ Тәгалә кушар аңар тамуктан бер урын әзерләргә анда. Кабер кысар дигән аны кабыргалар бер-берсенә керер, тамуктан бер ишек ачылыр, анда утта яныр дигән иде. Кыямәт көн хәтле инде. Менә кеше шундый рәвештә барзахи тормышта яшәячәк. Бөтен кеше шулай. Но шундый җаннар бар, которые кабердә яшәми хәзер. Алар уже җимакта. Кыш булып эчеп йөри. Аннары Аллаһ Тәгалә аны кыямәт көндә кеше итә дә, аннары тагын җимакка керә кеше булып инде. Кем алар дигәндә шаһидлар. Кем ул шаһидлар? Сугышта үлгән кешеләр. Сугышта үлгән кеше үзенең динен саклыйм дип, үзенең семьяны саклыйм дип, үзенең ватанны саклыйм дип Аллаһ ризалыгы өчен сугыша икән, ул шаһид булып китә. Потому что ул bütün нәрсәне калдырды. Ул калдырды семьясын, ул калдырды малын, bütün нәрсә калдырды. Нәрсә кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсен күтәрә дип килә инде бик каты. Что җимакның бик зур дәрәҗәсендә була. Ул можлары пәйгамбәрләр белән бергә дә булырга, андый җан инде. Кабердә тоже кеше төрле дәрәҗә белән яши инде. Бу дөньяда зависимости күп изгелек кылды. Кемдер 5 вакыт намаз гына укый, сүннәтләрне укымый, ул нинер баскычта булачак. Кемдер дополнительный сүннәтләр укый, ул истәрәк баскычта булачак. Кемдер тагын нафил намазлар укый, ул белән фарыз, сүннәт, нафилләрне дополнительный, ул тагын өстенрәк баскычта булачак. Ураза тотучыларда кемдер Рамазан айда гына тота уразаны. Кемдер понедельник, четверг тагын ел дәврендә тота. Кемдер тулы ай булган вакытта уразаны тота. Кемдер көн аралаш тота уразаны инде. Ул да дәрәҗә өстәрәк булачак иншалла. Кемдер дин юлында тырыша, кемдер укыта, ул тоже төрле дәрәҗәләр булганда инде аның Аллаһ Тәгалә аңар бирә инде. Кемдер дин юлында акчаны сарыф итә, малны сарыф итә, кемдер мәчет сала, кемдер юллар төзи, ул да аны тоже дәрәҗәләр булачак инде. Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән, үзенең рәхмәте белән дәрәҗәсен үзенең үзе билгели инде анда, кабердә. Кабердә яшәү тоже временно, вакытлыча. Дөнья беткәнче. Дөнья беткәч, без бөтенебез Аллаһ каршына чыгабыз, кыямәт көне була. Менә анда уже кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безне хисаплый. Анда иш имтихан көтәчәк инде безне. Беренчесе имтихан, гамәл дәфтәрен бирәләр. Безнең бу якта фәрештә бар, бу якта фәрештә бар. Аны безгә язып баралар бөтенсен инде. Кеше вафат булгач, гамәл дәфтәре ябыла. Кыямәт көнендә безгә аны бирәләр. Аллаһ та Коръәндә әйтә, алдан бирелсә, 10 яктан бирелсә, бу җмакта ди.
Ортан бирелсә гамәл дәфтәре, сол яктан бирелсә бу тамукта ди. Менә шушы гамәл дәфтәрен көткәндә кеше дулкынланып, переживать итеп торыр, каты итеп. Кайсы яктан биреләр микән миңа дим инде. Анда уже балалар кайгысы булмый, балалар турында уйламыйсың, син үзең турында уйлыйсың, ничек мин җумакка гына керәсем эләгәргә микән дип, ничек тамуктан котылырга микән дип, кеше шул турында гына уйлаячак инде. Икенче имтихан инде безнең гамәлләрне куялар үлчәүгә. Бер якка куялар изге гамәлләрне, икенче якка куялар гунахларны. Изге гамәл басса ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул җумакта ди. Гунахлар басса ди, ул тамукта ди. Но тамукта временно була. Әгәр дә ул иманы булса, әгәр дә аны иманы бер генә тузан бертеге булса, гунахлар янып беткәннән соң, Аллаһ Тәгалә тамуктан чыгарып җумакка кертә. Җумакта да төрле дәрәҗәләр кешенең инде. Җумакның ишекләре 8 дип килә. Әле тагын бер имтихан әйтмәдем, тагын бер имтихан була, 3нче имтихан Сират күперен үтәсе була. Мөхәммәд пәйгамбәр алейһиссалату вассалам әйтте, Сират күпере ди, җирдән җумакка куелган ди. Аста тамук кала ди. Ул кылычтан да үткенрәк дип килә хадистә, һәм шәчтән дә ничкәрәк. Кеше аны ничек үтә ала? Аны үтә ала ди, только үзенең изге гамәлләр белән генә дип килә. Анда булаша, анда корбан чалу. Корбан килеп хадистә килә, аңар булаша анда үтәргә. Менә бу дөньяда корбан чалган булса, Аллаһ ризалыгы өчен инде. Зәбисемесе күп мизгел кылды инде. Шушы күперне үткәч, тагын бер кан тара күпере көтә анда. Анда инде кешеләр бер-берсе белән бахилләшә. Кем бу дөнья кем нәрсә должен булган инде. Хакларын үтәгәдеме, үтәмәдеме? Әни хакы бар, әти хакы бар, ир хакы бар, балалар хакы бар, күрше хакы бар. Аны бер-берсе белән бахилләшәләр. Хакларын бирәләр инде. Излекләр белән инде. Кемдер кемгәдер әҗәтен должен бул, монда бирмәде. Анда аны излекләр алып китәрләр дип килә инде. Излекләр белән булачак. Анда валюта була, только саваплар и гунахлар бүтән булмый. Саваплар бетсә, теге кешенең гунахлары моңа өстиләр инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, сез беләсезме кем ул банкрот дип? Алар әйтләр, банкрот шул кеше ди, кемнең малы юк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, банкрот шул кеше ди. Кем ди бер кешене рәнҗетте, ул аны намазын алып китәләр. Икенче кешене сукты ди, ул аны уразасын алып китә. Өченче кешене турында гайбәтен сөйләде, ул аның хаҗын алып китә, һәм башка. Ну кешеләр аны һаман да басып тора. Ул вакытта теге кешеләрнең гунахларын шушы кешеләр өстәп, моны тамукка алып китәләр дигән. Шуның өчен бу дөньяда үзебезне уже хисапка куярга кирәк. Гомар бин Хаттаб әйтте, сезне хисап кылганчы ди, үзегезне хисап кылыгыз ди. То есть, мин бер кешегә зыян китермәдем микән дип, ул турында уйларга кирәк. Аллаһтан куркып. Әгәр дә кеше шулай итеп уйласа, дөньяда изгелек туралачак, дөньяда начарлык бетәчәк. Аллаһтан курыкса, кыямәт көне курыкса. Но монда проблема нәрсәдә? Аллаһка ышана может кеше. Аны үлгәннән соң терелүгә ышанмый, кыямәт көне ышанмый. Ышанмагач, ул вакытта ул гунахлар кыла. Үлдең дә беттең дип әйтә, ул бу дөньяда бөтен соң алып бетерергә тырыша инде. И кеше хакына керә шуның белән. Кешенең хакына кергәч, ул кыямәт көне аны өчен бик каты җавап бирәсе булачак инде. Без монда гыйлем өйрәнәбез, чтобы ни өчен, чтобы кеше хакына кермәскә, Аллаһның хакын үтәргә. Ул вакытта кеше ике дөньяда да бәхетле була. Кешегә бәхет килә, кайчан Аллаһ ризалыгы өчен изге гамәлләр тырышашлары. Монда җанга Аллаһ та рәхәтлек сала. Кеше ифтар үткәрә, вроде өлешен чыгара бит инде. Но күңелгә рәхәт. Кеше мәчет сала, вроде өлешен чыгара бит инде. Но күңелгә рәхәт. Күңелгә рәхәт бирә именно менә бу изге гамәлләр Аллаһ ризалыгы өчен. Ураза тотабыз, көне буе ашамый эчмичә. Тәнгә авыр, но күңелгә рәхәт. Без кем өчен? Аллаһ ризалыгы. Җумакның ишекләре 8 дип килә, тамукның ишекләре 7. Анда намаз ишеге бар, ураза ишеге бар. Ураза ишеге аны исеме Ар-Раян дип атала. Кыямәт көндә әйтерләр, ураза тотучылар бармы дип. Ураза тотучылары басарлар дигән. Җәннәттән җумактан бер ишек ачылыр, аны исеме Ар-Раян дип әйтәләр. Ураза тотучылар шушы ишеккә керерләр дип килә хадистә.
Ураза тотучылар кире беткәннән соң ишек ябылыр, алардан башка беркем анда кире алмас дигән. Шушы ишеккә кергәч, анда да төрле дәрәҗәләр. Кемдер только Рамазан айда гына тотты, ул ниндидер баскычта. Әле Рамазан айда тотып та төрле баскычлар да бар. Кемдер ураза тотып, гайбәт сөйләде. Аны әлбәттә астарак баскычта була инде. Әле аны әлегә алса әле. Кемдер үзенең телен тыеп торды, гайбәттән инде ул өстәрәк баскычта була. Кемдер тагын дополнительный эшләр эшләде, ураза тотып инде. Кемдер монда таравихларга килде, өстәрәк баскычта булачак. Анда кемдер еще тагын изгелекләр кылды, мәсәлән, ифтарлар үткәрде, монда булышып йөрде, һәм башка ул төрле дәрәҗәләр була инде. Өстәрәк булган саен ләззәт күбрәк. Өстәрәк булган саен ләззәт күбрәк. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, иҗмахта анда күп ләззәтләр була, рахатлыклар була, күп. Күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, и сердце даже не представляет аны нәрсә бар. Менә бу Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә. Менә бу үлем буенча кеше бүленә 3 төркемгә. Беренчесе әл-мукаррабун, икенчесе асхабул ямин, өченчесе ад-дуалун аль-муказзибун. Беренчесе, икенчесе алар иманлылар, алар мусулманнар. То есть әл-мукаррабун Аллаһка якын кешеләр. Асхабул ямин ул 10 тарафтан булган кешеләр, ул да иҗмахта. Но өченчесе төркем аль-дуалун аль-муказзибун бу адашкан кешеләр, динни ялганга санаган кешеләр. Бу инде тамукта дип килә. Иманда кем иҗмахка керә, 2 төркемгә бүленә. Беренчесе аль-мукаррабун, Аллаһка якын бәндәләр. Икенчесе асхабул ямин, ул 10 тарафта булган кешеләр. Хәзер монда анатыла кем аль-мукаррабун. Аль-мукаррабун бу 5 вакыт намаз укыган, сүннәтләрен укыган, еще дополнительно тагын нафил намазлар укыган. Рамазан айда ураза тоткан, еще дополнительно нафил уразалар тоткан. Шаввал айында 6 көн, Мухаррам айында 2 көн, Арафа көне, андары понедельник, четверг ураза тоткан. Андары айында 3 көн тоткан, тулы ай булган вакытында. Менә алар Аллаһка якын кешеләр, которые дин юлында нык каты тырышалар. Дин дәресләр бирәләр. Или үзенең өлешен чыгаралар, малдан инде мәчет төзиләр. Алар якын бәндәләр Аллаһка инде. Аларга нәрсә булачак? Фәэмма ин кана минал мукаррабин, әмма кимдә кем мукаррабиннардан була ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, якын Аллаһка кешеләрдән була. Фараху ва райхану ва джаннату наим ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Аларга раух булачак ди, райхан булачак ди, җәннәт наим булачак ди. 3 әйбер. Нәрсә ул фараухун, анатма бирелә монда, райхан нәрсә ул, җәннәт наим нәрсә ул. Хәзер анатам иншалlah. Шушы кеше 3 әйбер көтә. Фараухун дип килә, бу килә тынычлык, покой, умиротворение дип килә инде. Тынычлык булачак моңар. Моңар шатлык булачак, бу сөйнү булачак, җан канәгатьлеге булачак. Бу үлгән вакытта. Үлгән вакытта шул хәле кеше ләззәт сизәчәк үлгәч. Менә мондый кеше, что дөньяда андый ләззәт юк дип килә инде. Анда райхан тәмле ис сизәчәк. Тәмле ис, тәмле ичемлекләр аңар бирәчәк, төрле напитоклар җимактан бирәчәк, тәмле рәхәтлеге сизәчәк дип килә инде. Өченчесе җәннәт нагым. Җәннәт ул иҗмах инде. Нагым дигән исемне иҗмах булачак. То, что кешенең күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, даже сердце, то есть йөрәге представлять итми, нәрсә анда иҗмахта инде. Менә Хаким асхабул ямин булачак. 10 тарафтан кеше бу уже дәрәҗә астарак. Бу да иҗмахта, но моның дәрәҗәсе астарак дип килә инде. Так, яндары иҗмахта Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, йортлар булачак ди. Кем иң түбән дәрәҗәдә була иҗмахның, аңар зур йорт бирелер. Аны 2000 елда урап чыга алмаячак дип килә. 2000 ел. Без монда йортны төзибез. Гомер буе 20 ел, 30 ел.
Какой-то бер этажлы, ике этажлы кичкенә генә инде. Аны берничә секундта да, минутта да урап чыгып була инде. Кемдер зурак йорт төзи инде, 3 этажлы, 4 этажлы, 5 этажлы бойлар инде. Анда инде берничә минут кирәк инде, 5 минут, 10 минут вакыт кирәктер урап чыгарга. Аманда Аллаһ та бирә, кем иң түбән дәрәҗәдә була, җумахны 2000 елда шул хәтле зур йорт бирә икән. Урап чыга алмаячаксын дип килә. Төрле җимешләр була, төрле бакчадагы булган фруктлар булачак. Анда инде үстерәсе булмый, анда инде кибеттән сатып аласы булмый. Фруктларны ул синеке була. Анда синең елгалар булачак дип килә хадистә, аятта инде. 4 елга, су елгасы дип килә. Süt елгасы дип килә, бал елгасы һәм хәмер елгасы дип килә инде. Хәмер елгасы ул башны исертми, һәм башны аңрайтмый дип килә. Наоборот, аны эчсәң ләззәтен ала дип килә. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем бу дөньяда хәмер эчәде, бу дөньяда хәмер ул харам, потому что ул зыян китерә. Ул теге дөньяда хәмерне эчмәячәк дип әйтә. Галимнәр әйтәр, эчмәячәк дигән сүз, значит, ул җумаха керми дигән сүз инде. Андары йортның стеналары булачак, йортның стеналары анда хадистә килә, пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, алтыннан дип килә, алтын. Менә уйлап карыйк, алтын стенаны. А синең, который зур йорт, 2000 ел, который урап чыга алмыйсың, алтыннан полностью төзелгән инде. Сорап биргән станы сәмия шул хәтле йорт кирәк дип. Анда йокы булмый. Да, йокы булмый дип килә, потому что йокы бу дөньяны өчен генә ул. Җумах ул ял итә торган, дөнья дип әйтәбез, ял итә торган, анда кеше армый. Без бу дөньяда мохтаҗ йокыга, анда мохтаҗ булмаячакбыз. И бу дөньяда без ашыйбыз, ни өчен ач булганга индеме? Кеше җумахта ач булмый, ул анда ашаудан ләззәт кенә алачак инде. Иншалла. Андары ир белән хатын анда булачак тоже, әгәр дә анда керсәләр, эләксәләр инде. Кем бу дөньяда кияүгә чыга алмады, Аллаһ Тәгалә анда аңар кияү бирәчәк. Кем өйләнә алмады, анда Аллаһ Тәгалә аңар өйләндерәчәк. Иншалла, җумахтагы булган кешеләргә инде. Күп әйбер булачак. Анда менә минем бер китап бар, җумах турында язылган иде, бик күп әйбер. Но җумах турында язылган дигән сүз, монда кирәк дәлил. Аллаһ әйтеп, пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, шуңар гына таянып без аңар әйтәбез инде. Җумахта шундый нәрсәләр бар дип инде. Но җумахның асылы кешенең күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, и йөрәге дә представлять итми нәрсә анда. Без төштә җумахны күрсәк, ул җумах түгел. Җумах ул бик күп мәртәбә матурак. Җумахта тагын бер иң зур ләззәт булачак. Нинди ләззәт булачак? Шушы ләззәтне татыса, бөтен ләззәтне оныта. Белмисезме? Аллаһ белән сөйләшү, Аллаһны күрү. Ул була самый иң зур ләззәт шул булачак. Бу дөньяда без Аллаһны күрә алмыйбыз. Даже Муса пәйгамбәр Коръәндә килә ул, Коръәндә Муса пәйгамбәр Аллаһка мөрәҗәгать иткән. Пәйгамбәрләр Аллаһ белән турыдан сөйләшкәннәр кайберләре инде. Я Аллаһ, үзенең йөзен миңа күрсәт дип әйткән. Аллаһ нәрсә дип әйткән? Кара шушы тауга ди. Әгәр дә шушы тау үзенең урынына калса да, син мине күрсәң, калмаса күрә алмасын ди. Аллаһ Тәгалә бер генә теге нур чыкты, йөзеннән инде ачты пәрдә. Шушы тау юкка чыкты, Муса пәйгамбәр аны югалтты. Коръәндә Аллаһ та шулай дип әйтә. Андары аныңа килгәч, Аллаһтан гафу сорады. Без бу дөньяда Аллаһны күрә алмыйбыз, күзләр күрә алмый аны. Аллаһ безне күрә, бөтенебезне ишетә, бөтенебезне контрольдә тота. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Без аны күрә алмыйбыз. Күрә алабыз кыямәт көнендә, күрә алабыз җумахта иншалла. Без үзебезнең гаилә белән чырашабызмы дигәндә, чырашабыз иншалла, әгәр дә гаилә безнең агъзалары җумахка керсә. Җумахка кермәсә, тамукта булса, без аны күрә алачакбыз, Аллаһ безгә аны күрсәтә. Бер нинди илаһи телевизор аркылы шикелле, шундый нәрсә аркылы инде. Biz аны белмибез. Ул икенче дөнья бөтенләй башка.